Хәерле кеш, исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Саба дулкыннары телевидениесе 9 июль җомга киченә булган эфирын башлап җибәрә. Иң элек атна информацион программасы кысаларында урын алачак материаллар хакында кыскача. 8 июль гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көне. Үрнәк гаиләгә лаеклы медальне район башлыгы Рәис Миннеханов тапшырды. Хәрби бурычын үтәргә егетләр китә ерак җирләргә. Язгы чакырылышта 36 райондашыбыз солдат шинелен киде. Вакытлы матбугат, пенсия, субсидия өләшүчедә, көндәлек кирәк товарларны алып кайтучы, өлкәннәрнең моң зарларын, шатлыкларын бүлешүче дә ул почта хезмәткәре. Атна ахырында алар һөнәри бәйрәмен билгеләп үтәчәк. Бу атнада Саба район мәдәният йортында Татарстанның Дәүләт Советы депутаты Илья Вольфсон һәм Республика клиник хастаханәсе баш табибы Рафаэль Шавалиев районыбызның актив гражданнары белән очрашты. Әлеге чарада безнең иҗат төркеме дә катнашты. Тулырак Диләрә Җаббарова хәбәрендә. Авыл кешесе шир аяктан йыкмыйча дәваланырга бармый. Статистикага күз салсак, сезнең районда авыручылар саны аз, үлем җитем күп. Димәк, кешеләр медицинага мөрәҗәгать итмәгән. Бу фикерне Республика клиник хастаханәсенең баш табибы Рафаэль Шавалиев Саба район мәдәният йортында актив гражданнар белән очрашуда яңгыратты. Республикада старт алган һәркем игътибарга лаек проектының төп максаты нәкъ менә сыйфатлы медицина ярдәмен халыкка якынайту. Әлеге проект Татарстанның Дәүләт Советы депутаты Илья Вольфсон тәкъдиме белән Республика клиник хастаханәсе һәм сәламәтлек саклау министрлыгы тарафыннан тормышка ашырыла. Каждый заслуживает внимания, и он нацелен на то, чтобы дойти до каждого в самых отдаленных местах нашей республики, до каждого села, деревни. И он нацелен на то, чтобы на ранних этапах диагностировать и предотвратить тяжелые заболевания. Без инде әйтәбез, һәрбер кеше игътибарга лаек. Менә шушы проект кысаларында Илья Святославович әйтеп китте. Без инде авылда яшәгән һәрбер кешегә, менә хәзер бүгенге көндә Саба районында яшәүчеләргә үзебезнең булган ресурсларны күрсәтеп, диагностик ресурсларны күрсәтеп җиткерергә тиешбез. Җыелышны Саба муниципаль районы башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов ачты. Ул мөхтәрәм кунакларны районыбыз белән якыннанрак таныштырды, проектны безгә тәкъдим иткән өчен рәхмәт белдерде. Әлеге проект авыручылар регистрын төзү өчен дә кирәк. Һәр очракта да сәламәтлек паспорты төзеләчәк. Берничә ел элек без коронавирус дигән куркыныч шир килер дип күз алдына да китерми идек. Үзебезгә аның җиле килеп тимичә, бу инфекцияның булуына ышанмадык. Кызганычка каршы вирус беркемне дә шитләтеп узмый. Дәвамлы авырулары булучылар, йөкле хатыннар бу ширне аеруча авыр кичерә. Баш табиб коронавирусның кан тамырларына зыян салуын, тромблар барлыкка китерүен әйтте. Ширгә каршы көрәшүнең төп юлы итеп вакцинацияны атады. Ковид никуда не уходит. Мы должны максимального эффекта добиться можно только через вакцинацию. Беренчедән һәрбер кеше үзенең сәламәтлеген саклау юлында яшәргә тиеш. Аннары вакцинация үтеп, иммунитет алып, популяциядә иммунитет булдырырга тиешбез. Инде безнең проектка караганда ул депутат, Дәүләт Советы депутаты Илья Святославович Вольфсон белән берлектә, сәламәтлек саклау министрлыгы белән берлектә без инде Республика клиник хастаханәсе табиблары һәм Үзәк район хастаханәсе табиблары белән берлектә без инде үзебез һәрбер Сабада яшәүче кеше белән күрешербез, очрашырбыз, аларга аңлату эшләрен үткәрбез дип ышанып калабыз. Республика клиник хастаханәсенең баш табибы авыру ничек алданрак ачыкланса, шул кадәр үк тизрәк терелү ихтималы барлыгын ассызыклады. Хәзерге вакытта кадатырга мөмкин булган вакцина төрләре, аларны ясау технологиялары белән таныштырды. Шәмәрдән авыл җирлеге башлыгы Айдар Гәрәев, табиблар белән эчтәлекле очрашулар күбрәк булса, вакцинаны аңлы рәвештә ясатучылар саны да артыр иде дигән фикерен җиткерде. Икшермә авыл җирлегенең ветераннар советы рәисе Илдус Галиев төрле коткыларга бирешмичә вакцина ясатуның мөһимлеге хакында әйтте. Шушы коронавирус авыруыннан ничек сакларга кирәк икәнлеге турында бик яхшы эчтәлекле доклад сөйләде. Мин шуңа шаккатып утырдым. Әгәр дә шушындай эчтәлектә безнең җирлектә яшәүче медиклар хотя бы шушының яртысын гына булса да үзләренең авырулары белән поликлиникаларда, приемнар вакытында авырулар белән халык белән очрашкан вакытта шушыны әйтсәләр, халыкның бүгенге көндә коронавируска каршы вакцинацияләүгә тулы риза булып, вакцинация процессы бездә тәкъдим булган булар иде. Халкыбыз прививка ясатып, үз-үзен һәм якыннарын инфекциядан сакларга кирәклеген аңласын иде ди медиклар. Чөнки ковид антитәнчекләр ясалып, популяцион иммунитет барлыкка килгәнче таралачак. Мин мөрәҗәгать итәргә үзебезнең район халкына 18 яше тулган һәм аннан югары булган барлык категория гражданнарга
вакцинация кирәк. Мин үзем лично вакцинироваться иттем. Безгә шир югу куркынышы бик күпкә кимәячәк. Әгәр дә без вакцинациядә яңадан тоткарланып калабыз икән, ниндидер төрле имеш-мимеш хәбәрләргә алданып ясатмый калабыз. Бездә авыру наоборот көчәячәк. Һәм бу беренче балнадан да көчле булырга мөмкин. Арабыздан дусларыбызны, туганнарыбызны, якыннарыбызны, семья членнарыбызны көчле авырулар кичереп, я югалту хәленә китерүдән азат булу өчен иптәшләр тагы бер тапкыр сезгә мөрәҗәгать иттем. Якын арада язылыгыз, вакцинироваться ителегез. Вакцинаны ясату-ясатмау һәр кешенең шәхси эше. Ләкин бер безгә дә коронавирус зәхмәте белән күзгә-күз очрашырга язмасын иде. Дәвам итәбез. 11 ел рәттән илебездә 8 июль көнендә гаилә мәхәббәт һәм тугрылык көнен билгеләп үтәләр. Һәм иң күркәм, тату гомер кичерүче гаиләләрне хөрмәтлиләр. Аның асыл максаты да гаилә кыйммәтләрен саклау, үстерү. Гаилә тоткасы булган ир белән хатын арасындагы тугрылык төшенчәсен аңлап яшәү. Әлеге датаның тагын бер мөһим үзенчәлеге бар. Бу көнне тормыш сукмагын күп еллар дәвамында бер-берсенә тугры калып, хөрмәт белән яшәүче парларга бәйрәм символы булган мәхәббәт тугрылык өчен медален тапшыралар. 2021 елның иң тугры һәм мәхәббәтле гаиләсе буларак районда быел Лесхоз бистәсендә гомер итүче Флюра һәм Владимир Андреевлар гаиләсе сайланды. Үрнәк гаиләгә медальне Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов тапшырды. Андреевлар Лесхоз бистәсендә иң абруйлы нәсел булып санала. Туганнар күплеге, эшче, тырыш һәм тәрбияле нәсел булуы аларның данын тагы да ныгыта. Владимир абый белән Флюра апа тигезлектә бер гаилә булып инде менә 49 ел парлы гомер юлы үтәләр. 3 кыз һәм 1 ул тәрбияләп үстергәннәр. Икесе дә урман хуҗалыгында хезмәт куйганнар. Флюра апа сувенирлар ясау цехында лаклау остасы булып эшли. Гаилә башлыгы Лубян техникумын тәмамлап һәм армия сафларында йөреп кайткач урман мастеры булып хезмәт юлын башлый. Технаруб өлкән мастер юлларын үтә, 1986 елдан шунда ук склад мөдире вазифасына алына һәм бүгенге көнгә кадәр эшен дәвам итә. Эшләгән дәверләрендә бик күп район һәм республика күләм мактауларга лаек булган кешеләр алар. Володя абый 3нче дәрәҗә хезмәт даны ордены белән дә бүләкләнә. Флюра апа үзе Күкмара районы Сәрдәвеш авылы кызы. Тормыш юллары да ул Лесхоз бистәсенә килгәч кушыла. Тормыш үзе мәҗбүр итеп китерде дигән. Аннан соң шыраштык. Мин дә эштән кайтам, ул да эштән кайта, шунда күз белән күз караштыкта, шуннан танышып киттек инде. 1 ел буе бергә танышып әтеге йөрдек. Аннан соң кавыштык 72 елны. Килен булып төштем, 13нче кеше булып, бик киң күңелле, иркен, рәхәт җире инде менә. Ишле семья булса, ичле гаилә булса да бик рәхәт җире. Үз итеп каршы алдылар инде барыбер да. Ана 1 елдан соң башка чыктык. Бергә тату йөрдек әнгәйләр белән. Әнгәйнең балалары бик акыллы, бик бердәм булдылар. Хәзерге көндә дә шулай ук бердәм булып, безне анар абыйларын олы итеп хөрмәт итәләр. Хәзерге вакытта да нәрсә булса да хәзер булышырга торалар, ярдәмләшеп, киңәшләшеп. Минең дә хәзерге вакытта да улы килен булганлыктанмы, килендәшләрем дигән балалар дип өйрәнгән инде, балалар түгел бөтенесе, алар семьялы бит инде, якын итеп торалар инде. Нәрсә киңәшләре булса да бердә сөйләшәбез, бергә киңәшләшәбез. Мин бәхетле дип әйтәм инде үземне. Шул тормыш юлында төрле вакыт булды минем. Үзебезнең яктан исәпле вакытларда, бик нык терәк таяныш булды инде. Нинди вакытым булса да янда булды. Һәр вакытта дигән. Мин шуңа күрә аңа бик рәхмәтле дигән, бәхетле дип тә саныйм үземне. Нинди тормыш иптәше булды сезнең өчен Флюра апа? Безнең өчен бик кирәкле инде. Ансыз булмай. Бүген дә яратасызмы Флюра апаны? Бездән. Тату яшибез, рәхмәт аңа да. Үрнәк гаиләне бәйрәм белән котларга район башлыгы Рәис Миннеханов килде. Аны Андреевлар капка төбендә каршы алдылар. Балалары, оныклары белән бергә. Сез шәп гаилә дип Рәис Миннеханов хуҗаларга үзенең улы бәясен дә бирде. Инде сез дөрестән дә нимәйтәсем килә үзегез белән тормыш юлыгыз. Беренче ул гаилә, балаларын тәрбияләп, балаларын балалары, менә көндә сезгә карап дәвам итәләр инде бүген көндә әле хезмәттә дә шул вакытта булганның. Мин әйтәсем килә, бу гаилә берсе өчен берсе җан тотыра торганнар. Шулай була күрегез, бердәм була күрегез. Моның өчен бик зур рәхмәт.
Бәйрәм көненә карата булган медальне зурлап алып килгән бүләкләрне тапшырды район башлыгы. Хәтта һәрбер оныкка да бүләкләр әзерләнгән иде. Тормышта нинди генә авырлыклар килсә дә, аларны сабырлык белән җиңеп, иңнәрендә күтәреп, һәрвакыт үрнәк гаилә булып яшәгәннәр. 49 ел эчендә бер-берсенә, балаларына авыр сүз дә әйтмәгәннәр. Үстергән балалары да, кияү килен оныклары да әти-әниләре шикелле тыйнак һәм акыллы. Һәрберсе бу тормышта үз урыннарын тапкан. Бүгенге көндә һәр кайсы хөрмәтле кешеләр. Әти-әниләренә алар бик игелекле. Мәхәббәт һәм тугрылык өчен медаленә дә шушы сыйфатлары өчен лаек булган Флюра апа белән Володя абый. Бүген аларның 10 оныклары, 2 оныкчыклары бар. Бергә җыелганда үй эче тула. Бәхетләре дә нәкъ менә шунда өлкәннәрнең. Шулай ук төрле милләт вәкилләрен дә берләштерә бу гаилә. Татар, крәшен, белорус, үзбәк, бөтенесенең дини бәйрәмнәрен бергә үткәреп тату гомер итәләр. 2012 елның октябрь айында килен булып килгәнем әлеге гаиләгә. Аллага шөкер 7 ел әнкәй белән бергә яшәдек. Бердә укымыйм, 7 ел миңа 7 көн шикелле генә булды ул. Хәзер инде яңа үй салып чыктык үзебез, анда яшибез. Әлеге гаиләгә килен булып килгәч тә мин бер нәрсәгә шакыттым. Алар бөтенләй бергә бердәмләшеп эшлиләр. Алар бердәм. Эш буламы, бәйрәм вакыты буламы, һәр вакыт бердәм алар. Бик тату яшәдек моңарчы, Аллага шөкер. Киләчәктә дә шулай бердәм булып, матур итеп яшәргә насыйп булсын. Аларга рәхмәт әйтәсем килә. Бу аларны һәр вакыт караштылар. Әнкәй һәр вакыт үзенең яхшы киңәшләрен бирә иде. Әткәй дәгән эш булса, әткәй сиңа сорап килсәм, киңәш сорап килсәм, бер кашан юк дип әйтмиләр. Үземнең икенче әти белән ни урынна булдылар инде алар минем. Матур теләкләрне урман хуҗалыгы директоры Вазыл Гыйззатуллин, авыл җирлеге вәкилләре дә җиткерде. Володя абый белән Флюра апа киләчәктә дә тигез булып, авыл кешесенә, үзләренең якыннарына яшәү үрнәге биреп, балаларының, онык-оныкчыкларын рәхәтен күреп, хөрмәткә лаек булып гомер итсеннәр. Язгы чакырылыш кампаниясы тамам. Анда барлыгы 36 райондашыбыз хәрби бурычын үтәргә юл алды. Егетләрне озату чарасыннан Әлфия Мөбәрәкова сюжеты. Иртәнге сәгать 4. Үз авыл урамнарын дәртле гармун моңнарына күмеп, алар инде район үзәгенә үк килеп җиткәннәр. Язгы чакырылышның соңгы көне бу. Саба һәм Теләче районнары буенча хәрби комиссариятдан бүген барысы 17 егет армияга китә. Хәрби хезмәткә бару борын-борынгыдан данлы матур гадәт. Сау-сәламәт егетләр хезмәт итеп кайтуны үзләренең намус бурычы итеп саныйлар. Хәлләрегез ничек? Аллага шөкер, барса шәп, кәефләр күтәренке. Булса ни, безнең ошыл. Безнең бурыч. Кәефләр шәп. Хәлләр әйбәт, сездән сезгә. Хәлләр боевой, Алла берсә үзебезнең төп задачаны үтәп кайтырга барып кайтабыз, Алла берсә 1 елга. Мин Арча педагогик колледжында укыдым. Тамамладыңмы? Алар дипломны алдык. Мин Сабагар колледжында укыдым. 4 ел дипломны алдым, Аллага шөкер. Мин дигән Арчада педагогик колледжда укыдык. Айнур белән бергә тамамладык. Бергә армия барабыз, бергә укыдык. Егетләрнең кәефе күтәренке. Аларны бүген әти-әниләре, туган-тумачалары, авылдашлары озата килгән. Хәрби комиссариятның ишек алдында берсеннән-берсе шибәр, нык бәдәнле егетләр тезелеп басты. Аларны озатырга Саба муниципаль район башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов, Теләче муниципаль районы башлыгының социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Динар Гыниятуллин, Теләче һәм Сабаның үзәк мәчетләреннән имамнар, Саба һәм Теләче районнары буенча хәрби комиссар Фәниз Закировлар егетләргә армия хезмәтендә уңышлар, тәртипле һәм намуслы булып хезмәт итәргә, туган якларга сау-сәламәт килеш кайтырга язсын диделәр. Изге дуга кылынды, хәерле юл теләнде. Без Теләче районы Искиҗир авылыннан улы магистратураны бетереп диссертациясын яклады да менә кичә генә, менә бүген армияга китә. Бу ял көнгә кичкенә улымны шак көтеп калабыз армиядан. Әти кеше нәрсә уйлый? Хәерле юллар теләйм инде, исән сау барып, исән сау хезмәт итеп кайтсыннар. Армияга китүче җегет үзе нәрсә уйлый икән?
Ул үзе бер почет. Инде хезмәт итеп кайткачтын, теге шыныгып кайтасың дигәндә, Алла бирсә шул бер елдан исән мин әтиәни белән, дуслар белән күршегә насыйп булсын инде, туганнар белән. Газиз балаларын армияга озатучы әти-әниләр борчылып, алар өчен җан атып яши. Балаларны ерак юлга озату әлбәттә җиңел түгелдер. Әмма хәзер инде бер еллык армия хезмәтен егетләр бик теләп үтәләр. Чынлап та без инде менә матур традиция керде. Инде ел сайын һәр чакырылышта егетләребезне шайтырып армия сафларына озатабыз. Бүгенге көндә армияда хезмәт итү ул бик дәрәҗәле. Армиядан кайткач эшкә урнашырга һәм башкасы буенча чынагып кайталар егетләр. Исәнлек, саулык телибез. Әти-әниләргә шулай ук борчылмаска, хәзер инде армияда чынлап та тыныч, устав буенча хезмәт итәләр. Егетләргә матур тибсән сау туган якларга әйләнеп кайтырга өчен без инде үз чиратында аларны үзебезнең районыбызда, республикабызда көтеп калабыз. Безнең инде менә ялгыз шатыш компаниясының бүген соңгы көне инде. Менә күреп торасыз, безнең отправкалар бик күп үтеп бара. Аллага шөкер, егетләр үз армиягә теләп баралар. Шуңа күрә аларга матур әйтеп, хезмәт итеп кайтып, районыбызга исән-сау әйләнеп кайтырга өчен. Егетләр Казаннан килгән зур иркен автобуска кереп урнашты. Автобус әкрен генә юлга кузгалды. Исән йөреп сау кайтыгыз. Без сезне көтәрбез, егетләр, дигән сүзләр иртәнге саба өстендә эленеп калды. Саба дулкыннары телевидениесе соңгы вакытта тирәк күрше районнарга барып сюжетлар төшерә. Телевизор караучыларны андагы яңалык, үзгәрешләр белән таныштыра. Узган атнада безнең иҗат төркеме Балташ районында эшләп кайтты. Хәбәргә күз салыйк. Күршедә яшәп ятучы Балташ яшьләренең бердәмлеге, зур эшләр башкарырга сәләтле икәнен белә идек. Казаннан, Яшьләр министрлыгыннан хәбәр алгач, без аларның үзләрен күреп кайтырга диеп, Балташка юлга кузгалдык. Аграр университет студенты, Шубан авыл җирлеге депутаты, Балташ муниципаль яшьләр парламенты җитәкчесе Руслан Шиһабетдинов инициативасы белән Балташ районы хастаханәсенең балалар бүлегендә уен почмагы оештырылган. Монда рәсем ясарга өстәл һәм урындыклар, ковер, кечкенә атынгычлар һәм ишекләр бар. Шушы почмак ауру балаларның иң яраткан урынына әверелгән. Ә менә узган атнада Руслан үзенең дуслары белән бирегә кабат килде. Иршат Бариев, Гөлназ Асхадуллина, Алина Гатауллина бүген район яшьләр парламентының иң актив әгъзалары. Яшьләр бу юлы балалар хастаханәсенең балалар бүлегенә төсле карандашлар, фломастерлар, кәгазьләр, китаплар алып килделәр. Хастаханәдә дәваланучы балалар шунда ук рәсем ясарга керештеләр, китапларны кулга алдылар. Коронавирус котырган бу заманда маскаларда иң кирәкле әйбер. 500 дәнә маскада бүләк ителде. Бүген без Балташ үзәк хастаханәсенә кунакка кайттык. Без узган ел сайлаулар алдыннан шушы больницада ачкан идек балалар угологы буламы? Балаларга уйнарга уголок ачкан идек. Без һәрбер ай сайын шушы уголокны кайтып, аның состояниесен карыйбыз. Балаларга һәр вакыт яңа уенчыклар, фломастерлар, төрле кирәк-яраклар алып кайтабыз. Бүген парламент әгъзалары районда очрашулар, бәйрәмнәр үткәрәләр, үзләре теләгәнчә эшлиләр, яшиләр, киләчәккә кыю адымнар белән атлыйлар. Уңышлар телибез үзләренә. Ел сайын июль айының 2 якшәмбесендә Россия почтасы көне билгеләп үтелә. Заманалар ничек кенә үзгәрмәсен, үзенең тарихы белән ерак елларга ук барып тоташучы почта хезмәте әле бүген дә үзенең актуальлеген югалтмый. Почтальон диюгә күз алдына иңнәренә олы сумка асган хат ташучы апалар килеп баса. Ул сумка хатлар типография буявы исе аңкып торган газета, журналлар белән шыплап тулган. Бүген хат ташучылар андай тулы сумкалар белән йөрмәсә дә, әле хәзердә аларны һәр йортта көтеп алалар. Вакытлы матбугат, пенсия, субсидия өләшүчедә, көндәлек кирәк товарларны алып кайтучы, өлкәннәрнең моңзарларын, шатлыкларын бүлешүчедә ул почта хезмәткәре. Шуңа да бары сабыр һәм төгәл, шул ук вакытта гадел кеше генә бу хезмәттә эшли аладыр. Район үзәге байлар сабасында почтальон булып эшләүче Ирек Зарипов сәгать кебек төгәл кеше, пенсияларны төгәл үз вакытында өләшә, газета, журналларда соңга калмыйча хуҗаларына тапшырыла. Атнасына 5 көн эшләбез инде. Где-то безнең юллар 10-нан арта, 10 километрдан. Мин Вахит урамына, Совет урамына, Ленин, Октябрь, Новый, Досток урамнарына таратам. Тарата торган урамнарда шушы газетаны күбрәк алалар.
Сабатаңнарын, Акшарлак, Еріп майданы, Татарстан эшләре, безнең гәҗит и вак-төякләрне. Кайда мин юк, шунда рәхәт дигән әйтем дә бар. Һәркемнең хезмәте үзенчә авыр, үзенчә катлаулы. Әле күптән түгел генә 2021 елның 2нче ярты еллыгы өчен газета, журналларга язылуны уңышлы гына башкарып чыкканнар. Саба районы буенча 50дән артык почтальон халыкка хезмәт күрсәтә. Без инде Саба районы буенча халыкта газет уку планын төшермәскә тырышабыз. Әйтергә кирәк, елдагы 20нче елга чагыштырганда планны үтәдек. Без Татар районы буларак күбрәк татар газетларына язалар. Саба таңнар әйткәнемчә, Ирек майданы, Акшарлак, Ватан, Татарстан, шулай да урыс газетларында яздыручылар хайран шактый безнең инде Аргументы, факты, Казанские ведомости, шундый газетка язучылар күп. Вакытлы матбугатның хатларының үз вакытында адресатларына барып җитүендә шоферлар, аларны озатып баручыларның да роле зур. Альберт Шаманов почта хезмәтендә 20 елга якын шофер булып эшли. Саба һәм Теләше районнарына хезмәт күрсәтәләр. Бүген көн безнең ушул 8нче яртыдан башлана инде эш сәгате. Путевкалар алабыз, анда больницага төшеп медосмотрлар узабыз инде. Аннан соң кайтып монда почталарны төйбез. Үзебезнең сопровождающий бар инде безнең. Шулар белән итеп авылларга чыгып китәбез инде иртә белән. 2 районга без хезмәт күрсәтәбез инде. Теләше районы, Саба районына инде. Шул иртә белән төяп почталарны 2 районга 5 машина чыгып китәбез инде. Сабадагы почта бүлегенең клиентлар белән эшләү залында кеше бер кайчанда бетеп тормый. Дөрес, соңгы елларда электрон хезмәтләрдән файдалану мөмкинлеге ишаратларны бик нык киметте. Шул ук вакытта яңа эш юнәлешләре дә үсеш ала. Мәсәлән, интернет аша кирәкле әйбергә заказ биреп, аны почта аша кайтарту. Россия почтасы көнен исә шактый үзгәрешләр белән каршылабыз ди Саба районара почта бүлеге җитәкчесе Рафил Захидуллин. Ул үзе дә әле күптән түгел генә җитәкче вазифасына билгеләнде. Без бу бәйрәмгә зур коллектив белән килеп керәбез дип әйтик. Ел башыннан, быел 2021 ел башыннан без Саба районара почта бүлеге үз булып урнаштык. Үзебезнең почта бүлекчәсендә хәзер 5 район хезмәт куя. Бу Саба, Арша, Теләше, Балтач, Әтнә районнары. 533 кеше безнең шушы структурада эшли. Инде үзебезнең Саба районына туры килсәк, 196 кеше. Шулар арасында безнең иң күп сотрудниклар инде 106 кеше почтальоннарыбыз. Эшебез әз түгел, күп подпискада җыю, халыкка көнкүреш товарлар сату, пенсияләшү, страхование, именлек страхованиесе белән шөгыльләнү, булар барысы да безнең эш белән бәйле. Әйтик, менә хәзер ДКда подпискалар узды. Без бу подписканы ДКны мотор гына уздырдык дип әйтергә кирәк. Район газетасы Саба таңнарын 2200 җыйдык. Бу әз сон түгел. Общий количествоны карасак, без 7 миллион 200 меңгә якын подписка җыйдык. Бу зур тырышлык. Моның өчен бүтән хезмәткәр дә үз өлешен кертте дип уйлыйм. Безнең һәрбер хезмәткәр дә читтә калмады. Безнең базабыз да яңарып килә. Моның өстенә зур эш алып барыла. Менә әле яңа елдан соң безнең 3 машинабыз кайтты. Маршы УАЗ машиналарында хезмәт куялар иде. Водительләр хәзер безнең Ларгуслар, Собольлар кайтты. Шулай ук без төп бинабызны ремонтлау эшенә тотынырга ниятлибез. Алла бирсә, калган отделениябыз да читтә калмасы дип уйлыйбыз. Әкренгә генә төзекләндерү эшләре алып барырбыз дип уйлыйбыз. Тәэсире юк түгел. Коммуналь түләүләр дөрестән дә күбрәк хәзер телефон, электрон аша башкарыла. Шулай да безгә килеп түләүчеләр дә шактый. Бездә дә бөтен мөмкинчелекләр бар. Терминаллар аша гына да түләп була. Любой отделение, любой авыл отделениесенә барып, бу түләүне башкарып була. Посылкалар саны буенча килгәндә тоже кимеде дип әйтә алмыйм. Чөнки көннән-көн яшьләр бигрәк тә безнең инде заказ бирәләр. AliExpress шикелле фирмаларга үзләренең заказларын бирәләр. Алар бөтенсе безнең аша кайтарыла, бездән килеп алалар. Әлбәттә бу эш тоже җайланды хәзер. Bütün сообщение килгән товарны күзәтеп баралар һәр кеше.
Килгән товарға бездән сообщение килә, сезнең код килә, шуның нигезендә генә килеп алалар. Почта хезмәте гаять күп кырлы, аннан файдаланмаучы юктыр да. Почтадан үзем белә белгәннән бирле, Аллаһка шөкер, файдаланам, гәҗит алам, ватан Татарстанны. Мин почта хезмәтеннән бик канәгать. Пенсиямда шуннан алам почтадан. Аларга саулык, сәламәтлек, эшләрендә зур уңышлар, гаиләләрендә тынычлык, бәхет, мул тормыш телим һәрберсенә. Соңгы вакытларда традицион хезмәтләрдән тыш федераль почта элемтәсе тизләтелгән электрон переводлар җибәрү кебек күп кенә заманча хезмәтләр тәкъдим итә. Хезмәтләрнең яңа төрләрен кертүдән тыш элемтәнең барлык предприятиеләрендә дә сервисны яхшырту буенча эш алып барыла. Һөнәри бәйрәм исә котлауларсыз булмый. Мин үземнең коллективка һәрберсенә почтальоннан башлап, отделение җитәкчеләренә, бухгалтериягә, сортировка отделына барысына да зур рәхмәтемне белдерәм. Алар чыннан да зур эш башкаралар. Бөтен районга күп төрле хезмәт күрсәтәләр. Әйтәсем килә шул сүзләрне, сау сәламәт булсыннар, үз эшләрен яратып эшләсеннәр, моннан соң да эшкә киләселәре килеп торсын, эштән кайтасылары килеп торсын. Һәр вакыт үз куйган максатларына ирешеп, матур иттереп эшләсеннәр. Тормышларында саулык, сәламәтлек телим, гаиләләренә тынычлык булсын, матур итеп яшәсеннәр. Июльнең 2нче якшәмбесендә балыкчылар көне дә билгеләп үтелә. Хәер, балык тотарга яратучылар өчен елның барлык фасылы да бәйрәмгә тиңдер ул. Соба районы зур сулыкларга әллә ни бай булмаса да, балык тотарга яратучылар саны моңа карап кимемей. Киресенчә, елдан-ел арта. Элегрәк балыкка йөрү ир-егетләр мавыгы булып саналса да, хәзер вазгыять үзгәрде. Кайбер гүзәл затлар хәтта ир-егетләрне дә уздыра. Байлар сабасында яшәүче Гөлйөзем һәм Айрат Зиннуровлар балыкка гаилә белән йөри. Бу 32 ел шулай. Аларның уртак шөгыле белән без дә танышып кайттык. Çeliğin var mı? Kukuz aldım, şili aldım. Aparışımını aldım. Buday. Mine buday da bürttürgen buday da aldım. Kurumların? Kurumlar da var Allah'a şükür. Ya bulgan aylasayda ziyindik. Ekringe Allah'a tapşırdık. Бүрттерелгән будай кибеттән алынган катнаш азык. Балыкны кызыктырыр өчен һәр төрле ризык, суалчаннар, кармаклар һәм башка кирәкле әсбаплар. Юлга кузгалганда берсен дә онытырга ярамый. Моңа өстәп үз ырым ышанулары да бар. Үзеңә ашарга балык ризыклары алып бармавың хәерле. Аннан алдагы көндә дә балык ашамасаң бигрәк тә яхшы. Моңа өстәп Зиннуровлар балыкчы календарына да күз сала. Аңа ышансак, бүген балык көне түгел. Өстәвенә җиле дә төньяк көнчыгыштан. Her bir нәрсәнең үз вакыты, үз сезоны бар дигән шикелле, менә балыкның да үз сезоны бар. Кайбер вакытта эләгә менә закидушкаларга, төптән эләгә, кайбер вакытта менә кармакка, шушындый простой кармакларга гына. Кай вакытта инде еракка ыргытып, еракта менә мондый закидушкалар белән аласың инде. Ну мин үзем основной менә кармакта тотарга яратам. Менә хатын да кармакка ярата. Ну бәгәләкмәгән вакытта менә шушылай иттереп салып куябыз инде. Ул эләккән вакытта шыдап булмый аңар бу кармакларга. Беренче карашка балык тотуның әллә нәрсәсе юк кебек. Ул һәркем кулыннан килердәй эш сыман тоела. Ә менә елга буена барып, суга кармак ташлый башласаң, шымакайларны һәркемнең дә эләктерә алмавына инанасың. Кайбер көнне патша сыйып бирсәң дә балыкны кызыктырып булмый. Сәгатьләп тә үзгәрә балыкның аппетиты. Кай вакытта ул шилигә шиертә. Кай вакытта кукурузга, кай вакытта ана апарышка шиертә. Сәгатьләп үзгәрә дә куя. Менә сәгатьләп үзгәрә аппетиты. Менә бүген белмим нәрсә булыр. Менә кукурузга тотып карыйбыз. Апарыш та бар, шили дә бар. Айрат абыйга хәзер 62, Гөлйөзем апага 58 яшь. Үзләрен белә башлаганнан бирле яр буена бәйләп куйганнар диярсең. Балыкны мин инде кичкенәдән тотам, әти белән балык тотарга йөрим, кичкенә вакыттан ук. Ул тора бара хобби гаиләнде инде. Менә хәзер Айрат белән буш вакыт булса гел балыкка барабыз. Балалар кайтсалар да балыкка барабыз. Алар да ярата балык тотарга. Балыкны тоту бергә чистарту Гөлйөзем апа вазифасы. Бу эшне дә яратам ди. Минем истә төннең урталарына хәллек чистартам. Ашысы кесәл кыздырып ашап тоятам. Тузлыйсызмы? Андый шөгыльләрегез бармы? Менә чабак балыгы тоткан ик мишәдән. Кызым да кайткан ия, шуны тузлап карый гәл дип карыяндырлар, тузлар салып тузлап куйган ик. Килки алабыз бит әкибеттән. Шуның кебек бик тәмле булды. Үзеңнеке тәмлерәк тәле.
Арташ күлендә безгә балык ләкмәде. Табигать баласы өчен көннең иртәгәсе дә бар дип кайтып китәр идек. Балыксыз балыкчы булмас диеп Миша елгасына юл алдык. Ул Кукмара, Соба, Теләче, Питрәч, Лаеш районнары территориясе буенча ага. Безнең якларда гадәттә кызыл канат, кушбаш, чуртан, алабуга, карп, шабак балыклары тереклек итә. Кармакка да беренчеләрдән булып 430 граммлык кушбаш ләкте. Азарт кабызыр өчен балыкчыга вак балык та җитә. Зурысы килеп кергәч, эмоцияләрне яшереп булмай. Aha, ne? Halin oldu bu şakarganda. Bu күрәсең бит нишәтеп тортша. Bu galavil. Менә бу бәхет бар икән. Бүген бит инде ләкми торган көн дигәннәр иде. Менә бит ләкте нишәтеп тортша чыкмаска. Я. Аның артыннан кызыл канат, саны булмаган чабаклар бер-бер артлы чиләкне тулыландыра барды. Шунысы кызык, Миша елгасында балыклар календарга буйсынмый икән. Кайтып киткәндә кабаланмаска, ашыкмаска кирәк. Икенче юлы уңыш урап узарга мөмкин. Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең атна информацион программасы шуның белән ахырына якынлашты. Тапшырыбызны экраннарда күрсәтелүче сылтамаша кабатлап карый аласыз. Киләсе очрашуларга кадәр исән-имин булыгыз.